Эфирден алқар вақытта студияда Алсыныриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Asfaltını mınamında kadar getirdiler. Kolgan asfaltlarını kişilerge bildiler. Koppa tüplerine jeydiler. Aslanma yolga jeydirmediler. Mınamının için onlar kabılar. Тұрмыш сыйфатын кимете. Түбен мақтама халқы юлларға зарлана. Бүгінгі күнде 11 юнәліш бойынша біз қызметкерлер әзірлейміз. Ішші кішілерге қытлық бар ма? Азақай политехника техникумында ашық ишіклер күні. А вдвоем выступать прикольно. Постоянно шутим друг другом, в этом и фишка. Шояннар һәм тапқырлар. Нәни юмор ұсталары күш сынаша. Түбән мақтамада Лиза Чайкина урамында яшәүчеләр юл эшләренең логикасын аңларга тырыша. Урамның бір өлешендә тигез асфальт, икенче өлешендә пычрак. 1995 елдан биредә эш буын үсә, әмма алар юлда каты ислекне әле күргәннәре юк. Безнең төре төркеме халык белән очрашып кайтты. Сүз Алса Әхмәтҗановга. Лиза Чайкина урамдагы яшәүчеләр бүген безне үзләренең урамнарына чакырдылар. Аларның мондагы төп проблемалары юл юк. Шушындай халәттә бүген аларның юлы. Менә без яңгыр вакытына эләктек, үз күзләребез белән күрдек. Монда җәяү дә, машина белән дә йөрүе бик авыр. Бу урам 95 елдан бирле яшәп килә. Монда өлкән яшьтәгеләр дә бар, балалар да бар. Беренче карашка гади шәхси сектор, ләкин цивилизация билгеләре урам уртасына кадәр генә. 4 ел элек салынган асфальт шул кадәренә генә җиткән. Икенчесе онытылып калган дип зарлана җирле халык. Такси көнкүреш калдыкларын ташучы ашыгыч ярдәм машинасы да бу урамны урап уза. Бигрәк тә яз, көз кыен ди халык. Нәрсә эшләргә соң менә? Акчасын түлибез, бер кемдә акча түләмичә калганы юк. 93 елдан бергә торабыз. Без монда иң беренче кешеләр асфальтны мында кадәр китерделәр. Калган асфальтларны кешеләргә бирделәр, капка төпләренә җәйделәр. Основной юлга җәйдермәделәр. Менә моның өчен аңларга була. Просто бу безне кимсе түлип алмыйм. Халыкны аералар. Айдар Саляхиев гаиләсе белән бу урамга күченгәндә аңа 4 яшь була. Бүген аның үз балалары үсеп килә. Нормаль юл юк һаман дип зарлана ир кеше. У нас дети уже растут здесь, и все еще это продолжается. На велосипедах, да, на велосипедах не проедешь, детей на коляске. Каждый год здесь люди коляски покупают, потому что здесь на коляске даже невозможно просто на колясках проехаться, просто потому что ломается коляска. Ну вот видите, как все происходит. Коры һава торышында монда узарга мөмкинлек бар, ләкин яңгыр юлны киртәләр полосасына әйләндерә. Җирле халык ярдәм сорап, берничә тапкыр һәр йорттан имзалар җыеп коллектив хатлар да язган. Нәтиҗәсе булмаган. Собрал подписи, отнес сюда в администрацию, нам сказали, ну такая тяжелая ситуация. Имзалар җыйдык һәм администрациягә алып бардык. 2018 елда сездә нидә булса булачак дип җавап кайтардылар, ләкин үзгәреш булмады. Нугмановка да мөрәҗәгать иттек. 2021 елда асфальт булачак дигән җавап килде, ләкин таш кына салдылар. Аның да исеме генә калды инде. Ну, обратно пришла отписка, что в 2021 году будет здесь асфальт якобы. В 2021 вот положили щебенку, я говорю, на этом все. Түбән мактама җирлеге башлыгы Вячеслав Сенин телефон аша сөйләшүдә урамның икенче өлешенә асфальт җәю 2027 елга планлаштырылганын хәбәр итте. Бу эшләр үзара салым акчасына башкарылачак диде ул. Алса Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Һөнәр үзләштерү кеше тормышында мөһим роль уйный. Моның өчен дәүләтебез тарафыннан яшьләргә хезмәт базарында кирәкле, күптән теләнгән профессияләрне алырга мөмкинлекләр һәм шартлар тудырыла. Азнакай политехника техникумы базасындагы агроүсеш белем бирү җитештерү үзәгендә узган бердәм ачык ишекләр көне шуны раслый. Чараның төп кунаклары 9нчы сыйныф укучылары һәм аларның әтиәннәре булды. Яшь буынга хәзер кайда белем алырга, нинди һөнәр буенча укырга керергә? Бу хакта тулырак хезмәттәшләребез сюжетында. Бүген хезмәт базарында эшче кешеләргә кытлык күзәтелә. Бу проблеманы хәл итүнең иң кулай юлы югары сыйныф укучыларына дөрес һөнәри юнәлеш бирү. Район җирлегендә мондый мөмкинлекләрне техникум тәкъдим итә. Шуннан да укыту бүгенге көндә Роберт Ильич безнең инде югары дәрәҗәдә республика күләмендә иң яхшы техникумнардан санала безнең. Бүгенге көндә 11 юнәлеш буенча без хезмәткәрләр әзерлибез.
Бүген уку йортында көндезге бүлектә 400-гә якын укучы белем ала. Алар авыл хуҗалыгы, транспорт, төзелеш, җиңел промышленность юнәлешендәге һөнәрләрне үзләштерә. Бу хакта техникум директоры Роберт Хөснетдинов билгеләп үтте. Монда дәүләт һәм район ярдәмендә бик әйбәт шартлар тудырылган. Менә бу бина 2-3 еллар элек тулысынча диярлек торгызылмаган хәлдә иде. Хәзер исә бу бик күркәм, матур объект. Ул укыту өчен кирәкле шундый ук матур кораллар, җиһазлар һәм сарыф материаллар белән тулыландырылган. Әлеге чараны үткәрүнең төп максаты мәктәп укучыларына иртә профессиональ үз билгеләнүдә ярдәм итү. Биредә кунаклар өчен осталык дәресләре дә оештырылды. Теләүчеләр процессны үз күзләре белән күрә алды. Соңыннан әти-әниләр һәм булачак абитуриентлар үзләрен кызыксындырган сорауларны биреп, аларга тулы җавап алу мөмкинлегенә ия булды. Чара яшьләр һәм балалар милли проект аксаларында узды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ярославль берничә көнгә бөтен Россиядан талантлы һәм кыю кызларны җәлеп итү үзәгенә әверелде. Анда Золотая корона России, Россиянең алтын тажы 2026 милли матурлык бәйгесе узды. Сөйкемлелек, милли бердәмлек һәм мәдәни алмашу фестивалендә якташыбыз Анна Никишкина да катнашты. Ул декабрьдә Татарстанда узган зона этабында гран-при яулый һәм бөтен Россия дәрәҗәсендә көчен сынап карарга уйлый. Бәйгедә җиңүче белән безнең төшерү төркемендә аралашты. Никишкина Анна, которая с гордостью носит титул Гран-при Мисс Татарстан. Катнашчылар үзләрен милли костюм, коктейль күлмәк һәм кичке образ номинацияләрендә күрсәтә. Анна Никишкина татар милли киемен тәкъдим иткән бердән-бер катнашчы була. Якты, үзенчәлекле, вагына төягенә кадәр уйланылган образ игътибарсыз калмый. Анна гореф-гадәтләрне саклауның һәм үз тамырларына хөрмәтнең никадәр мөһим икәнен күрсәтеп, үз халкының мәдәниятен сәхнә аша күрсәтә. Милли образдан тыш Анна коктейль һәм кичке күлмәкләр киеп чыгыш ясый. Естественно, это Әлбәттә, минем чыгыш күп тырышлык нәтиҗәсе. Бу спорт белән шөгыльләнү, яхшы туклану, якыннарыма рәхмәт. Алар миңа күлмәкләр сайлашты. Бу иң авыр этап. Барлыгы 50-дән артык күлмәк киеп карадым. Ездили и в Казань, и в Челны, и было перемерено, наверное, 50 платьев, чтобы понять, какое лучше всего. Анна өчен бу бәйге бөтен Россия дәрәҗәсендә дебют. Шуңа күрә аеруча дулкынландыргыч һәм әһәмиятле тәҗрибә булды ди ул. Гади тормышта ул әни һәм блогер. Балачакта ул гимнастика, волейбол, акробатика белән шөгыльләнә. Бу спорт төрләре характерын чыныктыра һәм тәртипкә өйрәтә. Кызларга беркайчан да курыкмаска киңәш итә. Там, где есть страх, всегда есть рост. Вот. Проявляться, не бояться, не думать о том, что говорят о тебе люди, то есть всегда гнуть свою линию и идти вперед. Гран-при состояния России. Анна Никишкина. Үҗәтлек һәм үз көчеңә ышану лаеклы җиңүгә китерә. Россиянең алтын тажы 2026 финал нәтиҗәләре буенча Анна иң югары бүләк Мисс Достояние России исеменә лаек була. Нәни юмор осталары кабат сәхнәдә. Калабызда Әлмәт һәм Татарстан Республикасының Көньяк Көнчыгыш Шаяннар һәм Тапкырлар клубы балалар лигасының ярым финал уеннары узды. Анда телекомпания безнең җыелма командасы да көч сынашты. Әлмәтнең Тапкыр балалары ни борчый? Бу хакта алдагы минутларда. Шаяннар һәм Тапкырлар клубы илебездә барган иң популяр хәрәкәтләрнең берседер. Аңа яшьләр дә уйный, балалар да уйный. Һәм әлбәттә менә шушындый ярышларда төп көнүзәк темаларга шаяра белә торган усал теле, шул ук вакытта җыр теле яшьләр үсә дә ди чараны оештыручылар. Әлмәт һәм Татарстан Республикасының Көньяк Көнчыгыш Шаяннар һәм Тапкырлар клубы балалар лигасының ярым финал уеннары бер сәхнәдә шаяру аша дөньяны танып белергә яраткан балалар һәм яшүсмерләрне җыйды. Уен командаларны сәламләүдән башланды. Сәхнәдә Луч телекомпаниясының җыелма командасы. Уенчылар инде беренче көннәрдән үк үзләренең тапкырлыгы белән тамашачыларны яулый. Тогда проходи.
Командада 3 кыз, 1 егет, һәркемнең үз роле бирелгән. Иң авыры дулкынлануны җиңү ди балалар. Анысына өйрәнү өчен тәҗрибә кирәк. Закончить хотим словами моего деда-фронтовика на экзамене по вождению. Я город не сдам! Сложно не волноваться, но с этим уже можно скориентироваться, когда ты много раз выступал на сцене, ну или по телевизору тебя показывали, тогда уверенность приходит. Просто дети командасында нибары 2 кеше. Шаян һәм тапкырлар клубында булу, башкалардан бер алым алда бару ди алар. А вдвоем выступать прикольно. Постоянно шутим друг другом, в этом и фишка. Я не это имела в виду. Смотри, с тобой священники пришли. Егет-кызларны профессионаллар командасы бәялеп. Светлана Малюткина сүзләренчә, барысында артист осталыгы, юморның сыйфаты һәм актуальлегенә карап бәялиләр. Сәхнә образлары да исәпкә алына. Аның сүзләренчә, бу төр сәнгать белән шөгыльләнү файдалы. Бу балаларның шәхесен формалаштыра. Я сужу, конечно, серьезно, потому что... Мин әлбәттә җитди бәялим, чөнки лига дәрәҗәсе дә үсә. Һәм сәхнәдә балалар гына түгел, тәҗрибәле КВНчылар. Бу чыннан да шулай, чөнки күптән түгел генә студентлар лигасы уеннары узды. Анда нәкъ менә балалар лигасыннан чыккан егет һәм кызлар катнашты. Һәм алар шундый шәп уен күрсәтте. Бу башкалар өчен дә чын остаханә булды. Таким опытом поделились, это был просто настоящий мастер-класс для студентов. Ну, и 7-й получается. Все, план по шагам на сегодня выполнен. Оештыручылар бу бәйләнчекне талантлар үсеше өчен платформа дип атыйлар. Һәм киләсе этап тагында шәбрәк булачак дип вәгъдә итәләр. Рәдифә Нурманова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть корпоратив спорт ярышлары дәвам итә. Ял көннәрендә волейбол буенча ир-атлар турниры узды. Беренче урын өчен көрәш ничек узды һәм кайсы команда җиңүче исемен яулады. Бу хакта алдагы минутларда. Җиңү өчен Татнефть төркеме предприятиеләреннән 20 команда көрәште. Катнашчыларның географиясе һәр вакыттагыча киң. Турнирга республика районнарыннан гына түгел, Тольятти һәм Мәскәүдән дә киләләр. Ярышлар 2 көн дәвамында Татнефть спорт комплексы һәм тормыш стиле фитнес үзәгендә узды. 4 уен зонасы мавыктыргыч матчлар үзәгенә әверелде. Пока җиңүчелек булмады, одинаково битне команда. Безнең шоу основной. Не как расчатарябить, не ударить лицом в грязь. Вот. Наравне уртлашырга, катнашырга. Вот. Главное участие инде. Вот. Командаларны төркемнәргә бүлделәр. Көндәшләр 2 җиңүгә кадәр уйнады. Барлык уеннар да бик динамик иде. Беркем дә бирешергә теләмәде. Татнефть добыча структур бүлекчәсе спортчылары югары дәрәҗәдәге уен, яхшы үзара бәйләнеш һәм тупны алуда яхшы күнекмәләр күрсәтте. Даими тренировкалар һәм бердәмлек уңышның сире ди Рамазан Латифуллин. Волейбол мен уйнайм башлангыч класстан, 3-4 класстан бирле шул ел сайын университет içinde oynayayım, Azakay içinde oynayayım, Azakay'dan. Bugün İştalkır oynadık, İşçiler жеңдік. Пока жеңіп барамыз. Кімдер біле ойнадыңыз бұл? ТН сервис, Тат IT нефть и Джалийский АТППО. Татнефть компаниясында волейболны үстерү өчен барлык шартларда тудырылган. Спортчылар алардан рәхәтләнеп файдалана һәм очрашуда югары әзерлек күрсәтте. Әлеге минутларда спецтранспорттан Татнефтьгаз переработка идарәләре командалары уйный. Егетләр кызу уен күрсәтәләр. Бер исәбе белән серия тәмамланды да финал очрашулары башланды. Әлегә 8-11 Татнефтьгаз переработка җиңеп бара. Һәр команданың чемпион булу мөмкинлеге бар иде. Уеннар кызган саен беренче планга уенчыларның стресска чыдамлыгы һәм капитаннарның лидерлык сыйфатлары чыга башлады. Мондый минутларда командаларның бердәмлеге аеруча мөһим булды. Безнең район командасы Җәлил Лифет командасы өчен болеть итәргә килдем. Җегетләр безнең бик матур әзерләнделәр. Бик күп җирделәр алар. 1-2 уен уйнадылар. Хәзер чутка әйбәт кенә җигеп баралар. Алла бирсә тагын шырашырга, тагын җиңү телибез аларга. Без бернән шуны көтәбез. Мин аларның чыгышларына бик канәгать.
Алар бик зор результат күрсәтәләр хәзер. Ике көн йомгаклары буенча 3нче урында Танека командасы. Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасы җыелмасы 2нче, 1нче урынны Татнефть АЗС центр спортсменнары яулады. Бөгелмәдә ойжаган 2-0 Бүтін Россия хәрби патриотик уенының муниципаль этабы булып узды. 3 көн дәвамында район мәктәпләре һәм күллиятләре командалары үзләренең көчләрен, чыдамлыкларын, бердәмлекләрен күрсәттеләр. Ярышлар 2 мәйданчыкта уза. Яшьләр сарае һәм Факел спорт комплексы базасында. Катнашучыларның үтәсе сынаулары шактый. Бу строй һәм җир смотры, Россия тарихы буенча тест узу, капитаннар ярышлары, беренче ярдәм күрсәтү, хәрбиләштерелгән каршылыклар полосасы. В этом году в отборочном этапе игры «Зорницы» Быел ойжаган 2-0 сойлап алу турында бик күп кеше катнаша. Бу 2400 укучы. Муниципаль ярышларда да 62 команда очрашты. Бу бик зур сан. Күпләр әлеге ярышта беренче тапкыр катнаша һәм әлбәттә тәэсирләнеп калдылар. Ойжаган 2-0 зур патриотик проект. Барлык этап ярышларын компетентлы судьялар бәяләде. Балалар югары әзерлек дәрәҗәсен һәм чын команда рухын күрсәтте. Үз яшь категориясында кадет интернет мәктәбе командасы җиңүче булды. Мне понравились соревнования тем, что мы... Миңа ярышларның командада эшләве ошады. Катлаулы берни дә булмады. Без барыбыз да дус. Җиңәчәгебезне белеп тордык. Бу безгә көч бирде. Муниципаль этапта шулай ук беренче мәктәп, икенче Карабаш уку учреждениесе, 6нчы, 3нче мәктәп, 14нче гимназия командалары җиңүче булды. Команда победителей в каждой возрастной категории. Җиңүчеләр Алабугага зона этабына барачак. Анда ярышлар узачак. Хәзер алар бик тырышып әзерләнәләр. Аларны җиңү белән кайтуларын көтәчәкбез. Айсулу Миңнебаева, Яхин яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.